Dostlar, Şoyan TV'da yangalı. Biz TikTok'ta yanga challenge başladık. Siz de katlaşınız. Ne görüyorsunuz mu? Emine bilen Kerim koşuldular indi. Barlık teller arasında en yakını Üstelimnin bişik jırı bir kendini uçtırıp Dostlar doğan erbelen mini gel tatarşa seyleşem Kim bularımın doğan telim tatar telini bilmezsem Dostlar doğan erbelen mini gel tatarşa seyleşem Kim bularımın doğan telim tatar telini bilmezsem Dostlar doğanlar bilen mingil tatarşa seyleşem Kim bularımın doğan telim tatar telin bilmezsem Kızık, konser bitkach bizning pasportlarni kiri qaytararlarmikan? Yarey dostlar, bizning moylar uңgan, shoyan yigitlar. Bir narsa o'ylab toparlar ali. Şoyan TV kanalının tuğan kun bayramında sizni selamlamakka cheksiz shodmiz. Hürmetli kulaklarımız sizi de şen ko'ngildan bayram bilan qutlaymiz. Mana endi 3 yil davomida Tatariston Respublikasi Prezidenti Rustam Nurg'aliyev Mingnixanov tomonidan ochilgan Şoyan TV bolalar kanalı dunyoga sevilib yashovchi tatarlarni suyundiradi. Şoyan TV kanalining to'rt maqsadi tatar tilini populярlashtiruv, tatar muhitini buldiruv ham dunyoga sevilib yashovchi tatarlarni birlashtiruv. Bugungi bayram sizning ko'nglingizga hech kelir deb umidlanamiz. Shulay bit bolalar? İhtibar ekranga.
Сәлем, мин Шаян. Шаян ТВ үз исемен бөтен Россиягә танытты. Безне көн сайын миллионнан артык тамашачы карый. Гомуми аудиториябез 15 миллион кеше. Шаян ТВ.ру сайты аша безнең каналны бөтен дөнья татарлары карый. Без барлык социаль челтәрләрдә, Instagramда 22 меңгә якын язылучы, YouTube аша тапшыруларыбызны меңләгән, TikTokта безнең видеоны миллионлаган кеше караган. Безнең канал TEFI Kids премиясе финалисты, Многоликая Россия бәйгесендә җиңүче. Шаян ТВ каналында 10 меңгә якын мультфильм һәм фильм татарчага тәрҗемә ителде. Безнең проектлар меңләгән сәләтле балаларны берләштерде. Сәйлән, Дию батл, Балачак җыры, Мин татар баласы бәйгеләренә 3 меңгә якын гариза килде. Шаян ТВ каналын кабель челтәрләрдә Триколор, Телекарта, АБС-2А, НТВ, Спутник һәм цифрлы мультиплекста карап була. Шаян ТВ белән бул, телне саклау, менә безнең юл. Телеканалы бүген үзенең 3 яшьлеген билгеләп үтә. Шушы вакыт эчендә уңышларыбыз чыннан да бик күп. Тиктокерлар фабрикасын, блогерлар, тәрҗемәчеләр мәктәбен ачып җибәрдек. Яңа тапшырулар ачтык. Конкурсларда катнаштык. Катнашып кына калмадык. Җиңдек дә әле. Тазали үз уңышлары белән бала-чагалар гына мактана. Бик беләсең килсә, Википедияда шулай язылган. Кем? Мин мактанаммы? Юк, менә Сәйлән 2019 телевизион музыкаль фестиваленең җиңүчесе Камил Вәлиев үз уңышлары белән чыннан да мактана ала. Чөнки фестивальдән соң ул чын йолдызга әверелде. Һәм бүген ул Татарстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин белән бер төркемдә иҗат итә, бер сәхнәдә чыгыш ясый. Ortasından salkın şişme var, dağ astından çığa oralıp, şıltır şıltır akan şişme taşları gönlümde kalamam bular. Şıltır akan şişme taşları
Üstünden şunday bәхетле. Şoyan TV teлеканалы көп балаларның хыялларын тормышка ашырды. Менә биби, 2018 елның 12 ноябрендә беренче эфирны алып барыбызны хәтерлисеңме? Ничек хәтерләмәскә инде. Ул көнне президентыбыз Рөстәм Миңнеханов каналыбызны ачарга дип үзе килде. Безне котлап, канатландырып җибәрде. Әйе, шуннан бирле без татар телендә 24 сәгать эфирда. Шаян, без дә бераз үзгәрдек, үстек, шушы матур костюмнарга да сыймыйбыз инде. Сиңа карасаң, бераз гына дип әйтеп булмый. Хәзер дәвам итик. Сәхнәдә Илүзәр Кашапов. Мин чыктым бүген сәхнәгә, җырларга һәм биергә, матур киемнәр киенеп, сезгә джаз күрсәтергә. Мин шәһәр малае булам, деловой малай бит мин. Мин заманча киемнәмдә, заманча җырлыйм да мин. Мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен. Карагыз миңа. Мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен, мактанам шуңа. Джентльмен буласым килә, күп укыйм мин күп беләм. Урын бирәм әбиләргә, кызларга кулын бирәм. Вакытны буш уздырырга, яратмыймын алай мин. Бим җырлыйм, джаз уйныймын, менә нинди малай мин. Мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен. Карагыз миңа. Мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен, мактанам шуңа. Вапа, вапа, вапарапа, вапа, вапа, вапарапа. Мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен, карагыз миңа. Мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен, мактанам шуңа. Мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен, мактанам шуңа. Ух, бу кызларны! Малайлар, безгә шунда кем кәттәрәк икәнен ачыкларга кирәк. Дөрес әйтәсең. Әйе. Киттек. Без дә TikTok төшерәбез. Киттек. Teşekkürler, oңышлар сезгә. Шын тиктокерлар булсыздар, әлбәттә. Без дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән үткәрелгән Балачак җыры бәйгесе быел 2нче тапкыр үткәрелде. Иң яхшы җыр авторларына акчалата бүләк бирелде, 5 җырга аранжировка ясалды һәм клип төшерелде. Хәзер сәхнәдә Балачак җыры 2021 җыр бәйгесендә җиңгән җырларның берсен тәкъдим итәбез.
Шулай бит? Әйе. Яхшы укыйсыңмы? Әлбәттә. Менә мин татар баласы җөмләсендә ничә а хәрефе бар? Ләйлә, син бит хәзер укытучы да. Мин татарча өйрәнән тапшыруның алып барышса түгел. Аха! Җавабын белмисеңме әллә? Ничек белмәскә? Беләм, 4 була. Мәсеңә дөрес җавапка 4 кәнфит. Кәнфит булгач туктәле. Дөрес җавап 10 була. Ничек инде? Мин Җитте. Уф, бу татар малайлары зирәк тәңгүзегез. Әйдә, киттек. Рәхмәт. Шын джентльмен, шаян балалар белән һәрвакыт күңелле. Дуслар, без дәвам итәбез. Быел Шаян ТВ каналында Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә яңа проект тормышка ашты. Мин татар баласы республика күләм иҗади бәйгегә 324 рәсем һәм кул эшләре кабул иттек. Шуларның 20 җиңүчесен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Ахмәтов үзе бүләкләде. Экранда сез зирәк, уңган, оста куллы татар балаларының Мин татар баласы республика күләм бәйгесендә җиңгән эшләрен карый аласыз. Сәхнәдә Казан бию ансамбленең балалар студиясе татар халык биюе Ярмәк вага. Bizning har bir bizagan uchun Qozon biyonsabning bolalar studiyasina zo'r rahmatimizni bildiramiz.
Hazır beyramımızın en көңіллі mezgiline келіп жетек Şayan TV kanalının en aktif alıp barışçıların, blogger, tiktokерların alkışlar aslında sahneye şakırabız. Şayan TV kanalında 4-16 yaşlık 100'ge yakın bala 20'den artık proyekte katnaşan. Şayan TV kanalının dublaj stüdyasında multfilmlerini, kinolarını tavuşlandıran. Şayan TV TikTok fabrikasında, TV blogger, tercümeçiler mektebinde aktif katnaşan. Kıskası Şayan TV kanalı tevlik eğlenesinde Tatar tilinde işleytirgen kanalına tügül, balalarını birleştirişi, dostlaştırışı bir zor meydanda. Onlarını kutlav için sahneye Tatarstan Yanga Gasır Aksionerlar Cemiyeti jetekçisi İlşat Yunusulu Aminov'ni şakırabız. Bek motor film var ya, Разъясна görüştürük tercüme ettiğinde Moskva көз яшьләренә ышанмыймы? Москва слезам не верит. Шундый film бар янда bir телевидениедә эшләүче бер абый әйткәне, киләчәктә театрда булмаячак, кинода булмаячак, телевидениедән калачак. Хәзер инде әйтәләр, кинода булмаячак, телевидениедә булмаячак, интернет кына булачак дип әйтәләр. Монысы әлбәттә дөрес түгел. Бер дә ышанмагыз бу сүзләргә, чөнки телевидениедә калачак, интернетта булачак, бәлки безнең чын күңелдән эшләнгән эшләребез, матур итеп төшерелгән видеоларыбыз һәм матур итеп әйткән сүзләребез төрле платформада булса да, интернетта, телевидениедә, любой платформада безнең тамашачыларны табып, аларны яраттырып һәм бергәләп эшләргә туры килә безгә. Шуңа күрә профессионал кешеләр кирәк, матур итеп төшерергә кирәк, матур итеп татарча сөйләшергә кирәк, матур итеп эшләргә кирәк һәм үз тамашачыларны яратырга кирәк. Йөрәгегездә мәхәббәт булса, профессионаллык булса, барысы да булачак. Тагын бер бәйрәм белән чын күңелдән яңа үсешләргә бергә барырбыз дип ышанам. Рәхмәт. Я егетләр, берәр нәрсә пешереп булдымы? Булды инде. Әнә кара. Безнеңчә, татарча, сөтле, баллар. Biz хәзер аны хәл итәрбез. Шәйе дә булыр, балы да. Каршы алыгыз. Сәхнәдә Татарстанның от казанган, ой, юк, халык кумарташысы. Аслан Миргаязов. Bol
çabuk, tukta ol da yol yabık. Yolga çıkma sen çabuk, tukta ol da yol yabık. Jayavli yol akıllı, yeşil ot kağanaşık. Jayavli yol akıllı, yeşil ot kağanaşık. Yeşil ot kağanaşık, yeşil ot kağanaşık. 1000'den artık bala, 34 biyu kollektivi yüzlegen repetitsiya ham yıkısız tünler. Finalda bari tek 6 türküm hem 3 jinguşi. Yılmayabız, kelebez, galemden күренәбез. 3 ay davamında respublikamizdagina tugul şitte yaşauvchi hem ishlovchi bolalar kollektivlari battleda qatnashuv uchun g'arizalar yo'lladi. O'zbekiston, Penza, Udmurtiya, Ulyan өлкәсенең, Tatarstan Respublikasының turli rayonlarındagi salatli yoshlari o'z ishalikli biyularini bizga jiberdi. Eng kuchlilari finalga chiqdi. Әлеге батылның төп мақсаты балалар арасында сәләтле яшьләрне барлау, татар биюләрен популярлаштыру. Хип-хоп, брейк-данс, заманча хореография, эстрада, стильләштерелгән биюләр батылда катнашучылар нәкъ менә шушы юнәлешләрдә үз осталыкларын күрсәтә. Білесіңмі, ұзақ ойлап жүрдім де, шундай бір фикірге келдім. Қызларны үпкелетірге ярамый. Нәрсе? Тиктокқа түшіреміз еділер ме? Ник yoqlайсың аларны? Шындан да, егітлер іші түгіл инде ол қызлар білән үпкелешіп йөрү. Әйде, дуслашып. Жырда жырға бермейік болса. Siz матур kızlar, ник şayartasız. Yüreğimnin yanıların anlamıysınız. Бигрәк өлгір индесін, Шаян. İldar өлгірінің өлгірідір бәлки, әммә Руслан Закиров бар бір матуррақ жырлай. Қаршалығыз сәхнәдә Сейлен 2021 фестивалі финалисті Руслан Закиров. Сіз матур қызлар. Yüreğimden yanıların
бактылар. Кызлар гына урып бозак яратмыйлар. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең янларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең янларын аңламыйсыз. Йөрәгемдә утлар яна, һич төшенмисез. Йөрәгемнең янларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең янларын Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Ләйлә, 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 лә. Син шундый матур җырлыйсың, Ислам. Син дә кичке әкиятләрдә бик матур әкиятләр сөйлисең, Ләйлә. Ой, бу әкиятләрне яздырганда ничә тапкыр ялгышканны белсәң? Минем дә тормышта ялгышлар булды бит, Ләйлә. Нинди ялгышлар? Менә кичә, мәсәлән, мин ялгыш чәйне сөтсез эчтем. Абау, алай ярый идемени? Ярый әле исән калгансың. Тик иң куркынычы шул, ул кич мин күчтәнәч тапшыруын карамыйча йоклап киткәнме. Дәвәти белән дәвәни үпкәләмәсә ярый инде. Дәвәти белән дәвәни әйбәт кешеләр, үпкәләмәсләр. Күчтәнәч тапшыруын Шаян ТВ сайтыннан да карап була. Дөрес сүзләр сөйлисең, Ләйләкәй. Китте. Selam balalar. Biz qaytdık. Qayersiz? Tak. Jeyinimiz. Avulga qaytamiz. Mana. Авылга кайтырга дип көтүп алам, җәй ай
Kızlar, Şayan TV kanalında yana proyekt. Animasyon tanı Blue Elifba proyekti Tatarstan Respublikası Prezidenti karşısındaki Tatar tilini saqlaw ham o'stiruv masalalari komissiyasi yordami bilan turmushga oshdi. Telekanalımızın tuğan gününe bu big zur bo'lak. Şayan bilen qabatlaymiz. B babayda var, B berende var, B balada var, B balıkta var. Elif'anı öğrenem dostlar bilen. Parmakları bilen güye garmon tellerin sani. Bersen ala bersen kuya bir yigit garmon saylı. Garmon sayri sadı açtay garmon sayri da sayray. Kıyga kine yalgı yalgı bir yigit garmon saylı. Garmon sayri sadı açtay garmon sayri da sayray. Kıyga kine yalgı yalgı bir yigit garmon saylı. Kızlar kungelen jilik eter garmonar barmamanda. Tukta tukta nindi köy bu. Garmon sayri sandu açtay garmon sayri da sayray. Kıyga kine yalgı yalgı bir yigit garmon saylı. Garmon sayri sandu açtay garmon sayri da sayray. Kıyga kine yalgı yalgı bir yigit garmon saylı. Kıyga kine yalgı yalgı bir yigit garmon saylı. Kıyga kine yalgı yalgı bir yigit garmon saylı. Amir G'alio'ning ham Qozon Biyo ansambli yetakchisi Tataristonning xalq artisti Chulpan Zakirova. Mayskiy teplitsa kombinatına 1974 yılda negiz salına. Onun töp maqsаты Tatarstan xalqın hem Rossiyaning töp sanagat özeklerin yaşilşe bilen təmin etu. Kombinat 36 gektar meydanını bili. Mayskiy kombinatı ekologik yoqdan şista bir küp yaşilşe jitiştirə. Yaşilşeler zararlı maddelersiz üstirilə. Zor oңыш alу için biologik ысулlar kullanıla. Mayskiy teplitsa kombinatı sifat hem başka күрсәткечләр буенча Европа дәрәҗәсендә. Kombinat türlü yıllarda bütün Rossiya hem tübək bəygilərində laureat isminə layiq. Seylan 2021 televizyon Jer Festivali'nin sponsoru Mayskiy teplitsa kombinatı. Bu yıl Seylan Televizyon Jer Festivali 3-nji tapqir o'tdi. Bu yıl festivalda 1000 kishi qatnashdi. Yarım finalga çıkışlar 24 kişi, şularının 8'i finalga uzdı. Seylan Festivali'nin yarım finalistlerin sahnege çağırabız. Elina Çibataryova, Liya G'izzatova, Danyar Nigmatjanov, Dina Habibulina, Zarina Karimova, Darina Zinnatulina, Amira Fathiyeva, Dina Garafetdinova, Aslan Mirgayazov, Liana G'afiyatulina, Dilara Galimova, Aysulu Muhammadjanova, İskandar Najmiyev, Amina Yusupova, Safira G'imadiyeva ham Emiliya G'alimjanova. Sahnega Tatarston Respublikasi Davlat Soveti raisi o'rinbosari Tatarston Respublikasi Prezidenti qarshilidagi Tatar tilini saqlaw ham o'stiruv masalalari komissiyasi yetakchisi Marat G'itofullo Ahmadovni chaqiramiz.
Qadrli dostlar, xayrlı kеш. Мына искиткеч күңелләрнең иң нечкә җирләрен кузгата торган матур бәйрәмдә безнең Шаян ТВ каналы менә инде үзенең туган көненнән башлап һәр даим безне үзенең менә гаҗәпләндергеч шундый проектлар белән безне гел сөендереп тора. Әлбәттә инде ул тырыш иҗади коллектив бирдә тупланганга шулай буладыр һәм менә әлеге кебек балалар булганда башкача мөмкин дә түгелдер. Инде илебездә җан исәп алу бара бит инде бу октябрь-ноябрь айларында татарлыгыбыз турында, милләтебез турында сөйләшәбез бит. Әлбәттә бу халыкның, бу милләтнең киләчәге бар. Шундый матур әдәби теле бар икән, дәүләте бар икән, моңы һәм җыры сәнгате, әдәбияты бар икән. Ничек инде бу халыкның, бу милләтнең киләчәге булмасын? Һәм менә андый киләчәкне менә шушы балалар безнең Шаян ТВ белән берлектә булдыралар. Без инде үзебезнең комиссия исеменнән менә ихлас рәхмәтле Татарстан Яңа гасыр радио компаниясына, Шаян ТВ каналына безне һәр чак сөендерегез. Без бит инде үзебез татар мөхитендә туып үскән буын. Менә бүгенге буын ул искиткеч катлаулы мөхиттә яши һәм формалаша. Әлбәттә менә сезнең балалар белән һәр эшләгән һәр сәгатегез, һәр көнегез ул безнең татарлыгыбызның, милләтебезнең киләчәгенә эшли дигән сүз. Бергә булыйк, бердәм булыйк һәм милләтебезгә, халкыбызга, туган телебезгә киләчәктә дә игелекле хезмәт итик. Без инде сезнең һәр проектыгызга рәхмәтле булып һәм сезгә файдалы булырга тырышырбыз. Бәйрәм белән, кадерле дуслар, бүген бәйрәм чыннан да. Кайдаманы бу сезне Сәйлән фестиваленең төп җиңүчеләрен бүләкләргә сорыйбыз. Руслан Закиров жюри тарафынан иң югары бал җыючы катнашучы, Сәйлән телевизион җыр фестивале җиңүчеләренә Марат Гытовлыннан махсус бүләк, затлы мендәрчекләр һәм һәрбер финалист акчалата премия белән бүләкләнә. Руслан Закиров! Шулай сәхнәгә Сәйлән фестиваленең җиңүчесе Әминә Гыйльманованы чакырабыз. Сәйлән фестиваленең тагын бер җиңүчесе Сәйдә Абдуллина. Тагын бер җиңүче Арслан Сибгатуллин. Шулай бүләкләү өчен сәхнәгә Әмир Галиуллинны чакырабыз. Әмир, рәхмәт. Тагын бер җиңүче Кәрим Галиев. Һәм сәхнәгә Илүзәр Кашаповны чакырам. Ул да Сәйлән телевизион җыр фестиваленең җиңүчесе. Һәм шулай Сәйлән фестиваленең 8-нче җиңүчесе Мәрьям Җаппарова. Lombi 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 lom. Жиктіріп парат қазанға туп-туры китім қарап, шаптыра атларны көчір соққалап та тартқалап, шаптыра атларны көчір соққалап та тартқалап. Кешеді шатлығы білән нұрлар шешеп аялтырый, искіне кірін жел білән яфрак ағашлар қалтырый, искіне кірін жел білән яфрак ағашлар қалтырый. Келді құлаққа яңғырады бір заман, тұр шәкір жеттік қазанға, алдымызда бит қазан. Бұ тауыш бик ашты көңілім шатлығымнан жан яна, әйді шап көчір қазанға атларын қу,
Beyik dağlardan giden Almattan var soğuğan Beyik dağlardan giden Sinigine giden sinigine sağdan Sinigine kurresin gile Sinigine giden sinigine sağdan Sinigine kurresin gile Dünyada in matur il umminin tuğan ilem Dünyada in matur tek umminin tuğan telem Tuğan dilimde silersin Yersimin tuğan jirde Tuğan dil degen sözü de Eylemin tuğan dili de Sinigine köten sinigine sağdan Sinigine kurresin Sinigine köten sinigine sağdan Sinigine kurresin gile Sinigine sinigine kurresin Sinigine kurresin gile Arıslan Zikmetulli Her benim senin Rahmet
бәйрәме бигрәк шәп узды. Әйеме, дуслар? Безгә сәйләннәр дә, бию батыл җиңүчеләр дә кушылды. Әле тиктокерлар, блогерлар, Камин татар баласы бәйгесе катнашчылары да. Алай гына да түгел. Бүген безнең белән безнең кадерле кунакларыбыз булды. Без татарлар. Татар исемен без горур йөртә торган бер халык. Без татарлар. Татар исемен без иң озак йөрткән бер халык. Biz татарлар, шул исем белән беләбезне бик күп дөнья илләре. Biz татарлар, батыр халык дигән зур даныбыз әле сүнмәде. Biz татарлар, шушы исем белән җирдә яшәү үзе бер бәхет. Biz татарлар яшибез бер җирдә, бар халыклар белән берләшеп. Turtil akaman kamdim tili dünyada ku narsa bildim seni tuğan